Дуга Варафати деген мен сезгә тараптым аны. Моның авторы, мен монда язган, мен сезгә печат итмәдем. Габдурахман Галаветдин деген. Габдурахман Галаветдин авторы. Ол инде кем ул? Окончивший шариатский факультет университета Умуль-Кура деген. Ул гына түгел, ул вообще доктор укыган инде, 15 ел укыган. Юл составить иткән Гарафатта ничек дуга сорарга. Имамында тәртип буенча бара ул, понятно? Ничек итәргә. Без аны үтәрбез иншалла дальше. Пока без гомерын үтәйдек. В общем, гомерын буенча Что, bu yazmışlar? Yangalar dedi o. Дальше искать. О, выискisi uyanganap kayıttık dedi. Gittimizlerde de. Ha, yukarı. Gomera. Nasıl da yazmasa bittik. Nasıl iyi betrek mi? Ben de. Paranda yaşılan bırakmışlar. Tarih Hazret. Ha? Яски поляна прикши шоколадана diye anlatıyor. Aha. 3200 просто справканы ясыйлар. Ага. 3200. Гомера деген. Без гомераны аз гына анытканым. Беренче без килү белән без гомера үтәбез. То есть әле хаҗ вакыты юк, хаҗ вакыты соңрак әле. Бар төшенчә гомера дигән, бар төшенчә хаҗ дигән. Без беренче гомераны үтәбез. Гомера любой вакытта үтән була. А хаҗ только именно Курбан гаит вакытында гына. Аны елга бер генә үтәргә була. Беренче без килгәч гомераны үтәбез. Без киләбез беренче миқатка, миқат. Миқатны беләсезме сау? Хәзер анатам. Миқатка килеп, анда хаҗи киемен кияләр. Иратлар инде теге ихрам өстән, астан кияләр индеме? Менә шундый киеме. Хам гумрага ниятлиләр. Гумрага ниятлиләр. Миқатка киләбез. Миқатка килгәч, анда нәрсә эшлибез беренче? Без керәбез душка. Анда алабыз гусел. Гусел алабыз. Bu gusül alу bu sünnet булып тора. Yani farz gusül biz bilәбез, кайчан farz gusül аласы бекин димме? Bu farz түгел, bu sünnet. Но килде икән, надо алырга инде. Гусül алырга кирәк. Анда специаль душевый кабинкалар бар. Ул әтәгә без тойхада иткән инде, помню, 2 тапкыр хаҗга барганда, анда душевый кабинкалар теге ачык, теге түбәсе юк. Üstte кояш инде. Но ул теге менә стеналар куелган инде, шулай итеп инде. И анда эссе бит инде, анда кыйыннан да, анда даже не обязательно теге мәсәле сөртүнләргә дә. Анда даже душта кыйынып та чыгуга бик рәхәт килеп чыга инде. Эсседә. Ну, мушак юк инде. Гусел алдык, андары тахарат алдык. Тахарат. И шулай ук мөмкин шампунь белән дә юынырга. Шампунь белән юынырга була. Пока исле шампунь юынырга була, исле сабын белән юынырга була пока еще. Пока еще без ихрамга кирмәдек. Монда инде без гусел алабыз, тахарат алабыз, кемдә кырына, анда кемдә ничек инде шампунь белән шунда юынып чыгарбыз. Но самое главное гусел белән тахарат алып чыгу. Моны шәдек, киттек 2 рәкъат намаз укырга, 2 рәкъат намаз. Ул нафил намазы. Нафил намазы инде. Нафил намазы укыла мәчеттә, анда специальный мәчет бар. Мәчеткә керәбез, анда намаз укыйбыз. Бу тоже фарыз гамәлләр түгел, бу сөннәт. Анашыламы? Но без аны анда үтибез инде. Үтәсәң яхшы. Теге бу фарыз, бу сөннәт кенә дип, теге кулны сылтау түгел. Ну үтәргә кирәк инде бар. Барды икән, аны үтибез. Имеется в виду по каким-то причинам моны үти алмадан икән, ул бар сонала иншалла. Бу фарыз гамәлләр түгел. Но аны үтәсәң яхшы.
Моның Местность какая? а? Местность. Кайсы яктан керәсең син? Все понятно. Анда 4-5 по-моему микотлар бар. Но монда безнең килеп чыганна шулай. Без либо Мәскәүдән Джиддага чабыз, либо Мәскәүдән Мәдинәгә чабыз, одно из двух. Монда или язылган минем монда. Если Мәдинәдә булса, шушы нәрсәне үтисе була, Мәдинә булса. Без аны Мәдинәдә бер 3 көн яшәп, 3 көн торабыз анда. Анда Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу мәчетенә йөрибез инде. Шунда намазлар укыйбыз, анда 1000 тапкыр савабы күбрәк килеп чыга. Но әгәр дә без Джиддага чабыз икән, бу үтәлми. Ни өчен? Потому что без самолетта очканда үтәбез берәр нинди микотны. Шушы микотны үткәндә, анда бер кеше әйтә инде, менә без микотны үтәбез, все, ниятләгез ди, гомрага киргә. Самолетка отырганда ир-атлар не белән ихрам белән утырасы була инде. Самолетка утырганда уже Мәскәүдә үк ихрам киеме киеп шунда керәсе була инде. Но, мәсәлән, мин тоже ничек эшләдем, алай тоже русат ителә. Мин теге киемнәрне салмадым инде теге. Өстән генә иттем. Андары инде самолетта барганда астын киеме салдым андар. Шулай да мөмкин, кем булдыра ала шулай итәргә. Кем булдыра алмый инде тоже уже Мәскәүдә шушы ихрам киемне киеп чабыз инде. Хатын-кызлар ничек бар шулай баралар инде. Алар ихрам кием кимиләр. Ният белән калды. Әйе. Всё, менә бу микот ташлада торган әйбер. Сезгә әле теге может непонятно сол микот теге, мин может даже анатап бетерә алмыйм. Аны тегендә практикада үтәгәндә анда бик җайлы була инде. Сез аны теге анда уже всё понятно становится. Монда без картинки еще больно-то непонятно. Микотлар монда дигән. Менә Мәдинәдән килүчеләр хаҗиларга Зул-Хулейфа дигән урынга барасы, шунда керәсе. Кем Ирактан килә, шушы яктан инде автобус белән килүчеләргә инде бу. Затул Гыйрка. Кем Шамдан килә, Шам инде Сириядә Жуфа дигән җиргә туктала. Нәҗдән килүчеләр Корнул Маназил, Йеменнән килүчеләр Яләмләм дигән җирлектә туктала. И шунда шушы микотта туктап, шушы нәрсәне эшли инде. Әйтәм бит, безнеке либо Мәдинә була. Мәдинә булса җайлырак килеп чыга инде. Мәдинә булмаса Джиддага барабыз. Ул самолетта уже без керәбез гомрага. Анашылдымы бу? Дальше барабыз. Микоттан соң нәрсә була анда? Микоттан соң без, мәсәлән, автобусга утырабыз. Бу инде Мәдинәдә булса, анда автобус 450 км тирәсе Мәккәгә барасы. Автобусга утыргач, кергәч, без инде теге ихрам киеме кидек. Но әле гомрага ниятләмәдек. Автобусга утыргач ниятлибез гумрага. Ничек ниятлибез? Ләббейка Аллаһумма гумрата дип әйтәбез. Ләббейка Аллаһумма гумрата. Ләббейка Аллаһумма гумрата дип әйтәбез. Ләббейка дигән сүз, я Раббым, менә синең каршында мин гумрага ниятлим. Һәм гумрага без ниятлибез үзебез өчен, әгәр дә без гомрны кылмаган булсак. Монда берәр кеше гомр кылганы бармы? Син кылган баймы? Синең инде бар возможность башка кеше өчен дә гомр кылырга. Можно үзең өчен дә кылырга. Сез инде только үзегез өчен гомраны ниятлисез. Только за себя. То есть автобусга утырдык, дип әйтик инде, автобус. Ихрам киеме кидек. Ихрам киеме кидек. Ниятлибез, ният кылабыз инде монда. Ният кылабыз тел белән инде. Аллаһумма ләббейка гумрата дип. Аллаһумма ләббейка
Гумрата. Аллахумма лаббайка гумрата. Biz гумраға ниетлибез. Все, biz гумраға ниетләгәч, безгә нәрсә уже ярамый монда. Ихрамның тыюлары бар монда 130-нчы биттә язылган ихрамның тыюлары. Йөз дә 30-нчы биттә. 130-нчы биттә. Нәрсә ярамый монда? Ярамаган сүзләр сөйләү. Бите дөрес түгел. %30 bulmadı bu gayı. Алай сезнеке икенче төрле, анда бит теге изданиесе төрлечә. Мен монда 130-нчы бит. 28 бит. Ничә? 28. 128. 128. Монда отсвечивать та бугаймы сезгә күренмеште анда бугай. Күренәме? Монда начар сүзләр сөйләргә ярамый. Начар сүзләргә нәрсә керә инде монда? Монда начар сүзләргә керә сүгенү. Монда начар сүзләргә керә гайбәт сөйләү. Яла ягу, начар сүзләргә керә монда талашу. Менә бу начар сүзләрдән тыелабыз. Менә икенчесе язылган талашау һәм бәхәсләшү. Талашу, Şu sözge ufultavla girer o. бәхәсләшү. Uftuyor. Ну, гомара хош, ул ял итү түгел, ул теге сынау. Сынау нәрсә ул? Без анда ял итәргә бармыйбыз, без гамәл кыларга барабыз. Шуның өчен без үзебезне настрой ясарга кирәк гамәл кыларга дип теге. Анда сынаулар да була. Бу әйберләр талашу, бәхәсләшү килеп чыга анда, күбрәк хатын-кызлар арасында. Өлкән кешеләр арасында килеп чыга. Өлкән кешеләр алар бик ничкә күңелле, алар үпкәлиләр. Поэтому яшьләр белән картлар бергә бер бүлмәдә яши икән, сабыр булырга кирәк аларга. Сабыр булырга кирәк. Алар үпкәлиләр. Шулай өлкән кешеләр белән бергә яшисез икән, алар белән аларны нужно карарга, аларны, то есть ничек дип әйтәсең инде. За них нужно беспокоиться инде. Аларга булышырга кирәк. Обычно хаҗда, гомрада кешенең күңеле икенче төрле ачыла. Менә монда кеше йөри, менә мин сиңа хаҗга баргач булышамын дип, хаҗга килә, юк, анда же белми да аны. Да, андый практикада бар. Мин хаҗда булганда андый нәрсәләр булды. Без монда гына алай дип сөйли алабыз, но практикада үтәргә андый әйберләрне җиңел түгел. Кешенең күңеле бит инде теге особенно өлкән кешенең ничкә була. Шуның өчен анда өлкән кешеләр дә булырга мөмкин. Алар теге кешкә йөрергә дә мөмкин, аларга да булышабыз иншалла, бер-беребезгә булышабыз. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мусламаннар алар дип бер теге бина кебек. Менә бина бар бит. Кирпич, бер кирпич икенче кирпичне так поддерживать итә. Анда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мусламаннар алар дип бер тән кебек ди. Тәндә бер агза нәрсә авырса, тәндә это сказывается итә, нәрсә белән? Температура менә ди, һәм йоклый алмый ди. То есть бөтен тән беспокоится шушы агза өчен. Мәсәлән, теш авырта икән. Без йоклый алмыйбыз, обезболивающее чәбез. Потому что все тело теге бессонница килеп чыга, все телога инде. Безгә бер генә вирус керде, безнең тән көрәшә башлый шушы вирус белән. Тәндә температура менә башлый. Нәкъ мусламаннар да нәкъ шундый булырга тиеш дигән инде. То есть бер мусламан кардәш анда мәсәлән берне бәла каза булды икән, авырлык булды икән, йөри алмый икән, без аңар сразу тут же нужно булышарга. Не нужно забывать, без кая барабыз, хаҗ үтәргә барабыз. Кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен.
Сионда просто теге какой-то круг үтәришеңә бармыйсың. Да, анда без җиде круглар үтәбез, сагый үтәбез. Аны үтәргә кирәк, это внешние действия. Но еще бар внутренние. Внутренние. Внутренние син это делаешь ради Аллаха. А раз ты ради Аллаха делаешь, ты башка кешеләргә дә ярдәм ит ради Аллаха. Бу инде касаться итәйин беренче үземә, аннары сезгә инде. И поэтому нужно помогать друг другу анда обязательно. Потому что анда километражлар күп йөресе була. Курбан гаит көнне 30 километрга якын җыела, по-моему, анда йөрүләр. Анда. И поэтому үзегез белән старайтесь теге обувьны аларга, который удобный, сезгә йөри торган инде, удобный. Иратларга обувь кирәк, чтобы ул теге тубыктан өстен булмасын. Ярамый теге. Сланцы анда, ну, сандали була. Но опять-таки яңаны алсак, аны белән можем мозоли натереть. Анысы да бар. Лучше всего, самый лучший обувь, это та, которая син йөрисен повседневный. Җайлы сиңа инде. Менә талашу бәхәсләшү дип әйтәбез. Но опять-таки Мухаммад саллаллаху хадисе бар. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә мусульманга үзенең кулына ди, до тех пор, пока ул үзенең кардәшенә ярдәм итә. Безгә Аллаһның ярдәме кирәкме? Үзенең мусульман кардәшкә ярдәм ит дигән. И даже үзенең мусульман кардәшеңә булышу иктикафка караганда да савабы күбрәк килә. Ул хадисләрдә килә, даже Умар бин Хаттаб дигән бер зур сахаба иктикафта булганда, беләсезме сез иктикаф? Соңгы Рамазан айда соңгы 10 көнне мәчеттә яшәү. Бу анда күбрәк иратлар инде анда итә. Аның савабы бик күп. И Умар бин Хаттаб янына берсе килде, бер хаҗәт белән инде. Ул иктикафтан чыгып, аны бозып китте, аның хаҗәтен үтәргә. Аны сорадылар, нишләп син иктикафны бозасыңмы дип. Кардашның хаҗәтен үтәү ди хәерлерәк ди иктикафка караганда ди даже. Вот это не нужно забывать бу әйбер инде. Так, аннары өченчесе ауга чыгу яки хайваннарны үтерү. Ауга чыгу бу охота инде, охота. Ну, безгә ул касаться итмәде, но барыбер белергә кирәк. Охота ярамый, то есть ауга чыгу. Дүртенчесе аучыга, ауда ярдәм итү. Помощь охотнику тоже ярамый дип килә инде. Андары тыелган кием, перчатка, тубыкка кадәр аякны каплый торган аяк киеме кию. Бу инде хатын-кызга туу, бу иратларга. Тегелгән кием киергә ярамый, ир кешегә, то есть хатта трусик та киергә ярамый, носки да киергә ярамый, перчатка киергә ярамый. Тубыкка кадәр аякны каплый торган аяк киеме кию ярамый. Монда мин дәш язып тормыйм инде. Башны яки битне каплау, хатын-кызга битне каплау дип килә инде. Башны яки битне каплау ярамый, хатын-кызга да битне каплау ярамый. Обычно Саудовская Аравиядә анда битне каплап йөриләр бит инде теге. Панажа белән йөриләр. Гомра вакытында капланмый дигән инде. Хушбуйлар куллану ярамый. Хушбуйлар куллану ярамый. Одеколоны анда духи кулланырга ярамый. Ну хатын-кызга булай да ярамый инде. Иратлар янында. Андары тырнакларны яки чәчне кисү. Тырнакларны, чәчне без рәтлибез микотта. То есть ихрам кием кигәнче, понятно? Ихрама хәтле без тырнакларны кисәбез. Аны әйтергә оныттым. Чәчне кыскартабыз монда. Но ихрамга ниятләгәч уже автобуска утыргач уже ярамый моны эшләргә. Тырнакларны кисү яки чәчне кисү. Андары хуш исләр сиңгән кием кию. Ну, без бит инде хәзер кием киябез, теге порошоклар белән стирайтабыз инде. Нужно стараться, чтобы шушы порошок исе дә килмәсен инде, безнең киемнән инде. Менә бу 4-9 әйбер ярамый. Анашылды?
Но гомераны вакыты күп түгел аның. Бер көн может, 2 көн булырга может. Все, без шушы нәрсәне ярамый. Если что непонятно, сразу яме. Андары автобусга утырдык. Гомерага ниятләдек. Дальше нәрсә әйтәбез? Ләббәйк укыйбыз. Ләббәйк. Ләббәйк ул бар менә монда. Ул тәлбия дип атала. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйк ла шарика лак. Ләббәйк иннал хамда ван ниъмата лак вал мульк ла шарика лак. Я Аллаһ, менә мин синең каршында, менә мин синең каршында. Сиңа тиңдәш булырлык бер ни зат юк. Барча мактау сиңа гына, барлык ниъмәт һәм хөкем синең кулында гына. Ни өчен без моны укыйбыз? Ләббәйк. Ләббәйк нәрсә дигән сүз бу? Biz Аллаһка әйтәбез, менә я Раббым, мин синең каршында. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәндә безне хаҗ кылырга чакырды. Без Аллаһка җавап бирдек. Әйтәбез, я Раббым, менә мин сиңа җавап бирдем, син мине чакырдың, менә мин сиңа җавап бирдем дип әйтәбез. Менә бу ләббәйк шуның мәгънә килә инде. То есть мы обращаемся к Аллаху, вот я перед тобой, то есть я вот син мине чакырдың, я все, синең кушкан нәрсәләрен үтим. И без хаҗда Аллаһ Тәгаләнең кунаклары булып саналабыз. Мы являемся гостями Аллаха. Это зур әйбер. Мәсәлән, безгә берәр кеше кунакка килә икән, без бит инде кунакны хөрмәтлибез. Аны тәмле ризыклар бирәбез, яхшы урын әзерлибез. Аллаһ Тәгалә безгә тәмле ризыклар, яхшы урыннар кайда әзерли? Җәннәттә. Хадистә килә, хаҗның дие, әҗере дие, җәннәттән башка бөтен нәрсә юк диде. Җәннәт ярай. Если это хаҗ безупречный дип килә инде. Если полностью камил рәвешендә кылынган хаҗ. Камил рәвешендә аны тышкы яклары да бар, ички яклары да бар. Тышкы яклары менә мин хәзер сезгә сөйлим, менә шушы әйберләрне инде. Ички яклары бу иштәге әйберләр, безнең ниятебез Аллаһ ризалыгы өчен. Бер-беребезгә ярдәм итү, бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярату, бу иштәлек әйбер. Андары нәрсә туаф кылганда, сагый кылганда без Аллаһ Тәгаләне зикр итеп барабыз. Зикр итеп барабыз тел белән генә түгел, күңел белән дә кирәк. Дуга сорап барабыз, күңел белән дә кирәк. Күбрәк тырышырга кирәк үзебезнең күңелләребезне теге Аллаһ белән бәйләргә, күбрәк. Анда безгә матый торган әйберләр бар. Кешеләр күп анда, нигрлар да бар, кичкенә кешеләр дә бар. Без аны аптырыйбыз теге, карайбыз теге. Шумен без әзрәк отвлекаемся. Телефонда бар, безне снимать итеп барабыз, мәсәлән, моны инде. Но була телефонда снимать итеп бараган, но не постоянно. Чуть-чуть снимать иттең, все куйдың аны. Дальше нужно связываться с Аллахом постоянно. Связываться с Аллахом постоянно. Постоянно шул кирәк. Самое главное, шул турында унутмаска кирәк. Это внутреннее наше состояние. Так, ләббәйкә. Ләббәйкә әйттек, и всю дорогу әйтеп барабыз. Самолет ашканда всю дорогу әйтеп барабыз анда. Ну, арганча инде, күпме булдыра алабыз. Ир кешеләр вслух әйтә, хатын кызлар иштән әйтә. Ир кешеләр вслух, хатын кызлар иштән әйтеп бара. Анда инде без, я думаю, то, что если ул Мәскәүдән сразу Джиддага очса или Мәдинәгә, анда только хаҗилар гына булыр дип уйлыйм, потому что это специальный рейс буратыш. Потому что анда рейслар юк. Обычно без шәди Казаннан Истанбул, Истанбулдан Дубай, Дубайдан автобус белән бара идек. Это самый экономный вариант инде, это хаҗның инде. А сезнеке вроде комфорт килеп чыга дип беләм. Мин инде теге курпа куштым, икенче теге миника стандарт килеп чыга. Чөнки минем белән бергә хатын да бара, әни дә бара. Алар теге түләүле булгач, түләүмәүле теге бергә кушмадылар инде. И мине шушы группадан алып теге түләүле группага күчерделәр. Так, ләббәйкә әйттек. Всё. Иң беренче без киләбез гостиницага инде. Гостиница. Гостиница без ял итәбез беренче. То есть руководительләр, мин киңәшләштем, алар рекомендуют беренче гостиница барып ял итәргә. Сразу туафка бармаска, потому что юлдан без арган киләбез.
И безгә будет тяжело тәпиләп йөрергә монда 7 круг тавафны, еще сагыйны 7 круг. Это Мәккәдә. Мәккәдә уже, да. Гостиницада бераз ял итеп алабыз. И нужно такой момент там выловить, кайда кеше әзрәк самый. Rukoyetliler bilen Rukoyetliler bilen, iyi. Belirli bir vakitte ya tünne ya yüzdük diyor şimdi vakit bula barsızlar. Ol- Sen kireler ne? Yatıp durasız. Yatıp durabız indi. İyi. Bu vakitte bir nisa satın olarak bir esaslarga yaram ediyor gitkenşi. Çünkü Mekke'ye kilgen birinci iş tavaf bularak işte Mekke. İyi. Hem Mekke'den gitkende ahırgış taşı tavaf bularak işte. Şuna kadar no yol itirge yaraydık bir tane. Barıp yol itemiz. Çünkü o kişiler var, belirli bir vakitin rukayetliler eytiler, şu vakitte jıyılışıp barsın işleybiz daim, bu vakitte ihramdan çağabız, bu vakitte ziyaret. Самый эс şu вакытта ул итәнге якта дип әйтәләр инде. Итәнге намаздан соң обычно без чыга идек. Анда итәнге намаз сәгать 4 белән 5 арасында микән соң примерно шулай. Гостиницада ял иттек. Киттек иң беренче таваф кыларга. Таваф кыларга. И тавафны кыларга тырышырга кирәк беренче этажда, беренче килгәчендә, беренче этажда. Анда кеше күп була инде. Аста. Анда потому что этажлар бар. Менә монда рисунокта күрсәтә. Монда 128 бит. Сезнеке март 126 анда. Менә монда беренче керәбез без монда. И таваф кыла башлыйбыз. Беренче этажга монда кертәләр, только ихрам кием белән генә. Элек алай түгел, хәзер менә шулай. Ихрам киемсез ир кешене монда кертмиләр, менә шушы беренче этажга. Ихрамсыз йөриләр менә монда этажларда инде. Этажларда йөрергә анда свободный, анда толкучка юк моны кебек. Но монда тәйсиллерәк. То есть синең янында Кәбатулла. И күп кеше беренче вакыт Кәбатулланы күрү белән җылап китәләр, җылыйлар. Обычно хатын-кызлар инде хисләнәләр теге. Потому что Кәбатулла бит инде сколько тысяч лет тому назад куелган бит инде бу Ибрагим, Исмаил белән төзгәннәр. Шушы җирдә пәйгамбәрләр йөргәннәр. Ибрагим, Исмаил, анда күпме пәйгамбәрләр булганнар. Мухаммад пәйгамбәр шушы җирдә йөргән. Изге кешеләр шунда йөргән, сахабалар шунда йөргәннәр. Шунда теге җир. Так, без киләбез Кара таш янына. Кара таш ул менә бу почмак килеп чыга инде. Анда күрсәтелгән. Этажларда булса анда тоже бар теге значок күрсәтелгән анда. Теге яшел лампамы сонда шундый бер лампа бар. Шушы точкадан башлыйбыз тавафны. Вот это обход вокруг Каабы называется таваф. Понятно? Ниятливыз 7 кругка. Но кемнең месячные ул вакытта гостиницада кала, бармый монда. Көтә пока месячный бетә. Аңлашыламы? Потому что тавафны кылабыз без только тахаратлы килеш, тахаратсыз дөрес булмый. Монда гусл да булырга тиеш, монда тахарат та булырга тиеш. То есть безнең тахарат булырга тиеш. Гусл булырга тиеш обязательно. Шушы Кара таш янына килдек. Кара таш янына без килеп җитә алмыйбыз. Без где-то на расстоянии булабыз. Менә булай кулны куябыз, значок бисмиллахи Аллаһу акбар дип 7 круг таваф кыларга ниятлибез. Иштән инде ниятлибез инде. 10 кул белән бисмиллахи Аллаһу акбар дип. И киттек вокруг Каабы. Это против часовой стрелки. Против часовой стрелки безгә теге вагаччылар килеп теге даже сөйләделәр, аны хикмәтен аңлаттылар, ни өчен против часовой стрелки дип инде. Агузу не кирәк түгел. Ha? Агузу кирәк түгел инде. Нәрсә кирәк? Агузу билләһи кирәк түгел. Юк, монда бисмиллахи Аллаһу акбар дип кына дип килә. Без әйләнәбез против часовой стрелки.
Анда кешеләр шулай әйләнә. Шулай кылган против часовой стрелки, не по часовой, а против часовой инде. По часовой барып та булмый да. Булмый. Сен против толпы барасың. Булач килеп чыкмый. Анда полицейскийлар сине сразу туктаталар. Полицейскийлар следитель, конечно, мында чтобы теге нәрсәләр давка булмасын инде. Алар теге уже при входе контролируют, күпме кеше керә, күпме чыга анда инде. Алар бер-берсенә сообщать итәләр и сразу ябалар теге. Монда артык кеше күп булса, сразу ябалар. Япсалар, по этажам гына йөри алабыз. Япсалар инде. Кеше бик күп булса. И поэтому нужно такой момент выловить, когда кеше әзрәк монда. Ну, Рамазан айда иң күп кеше була монда инде. Хош вакытында кеше обычно теге распрострёт и була инде теге монда. Но бары хош вакытында күп була. Киттек, җиде круг инде. Беренче менә булай әйләнәбез. Менә монда бер почмак калгач индеме? 132-нче биттә схемасы төшергән аппарат алды. Киткән җиргә килеп җитте. Из хайр, монда схема күрсәтелгән була. Сезнең 132, минеке 134. Схемасы күрсәтелгән. Менә кара таш дип әйтәбез инде. Да. Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйттек, и киттек круг. И монда Йемен почмагы бар, менә монда как раз. Менә монда Йемен почмагы. Шунда хәле килеп җиткәч, менә шушы расстояниесен Раббананы укыйбыз. Бу мәҗбүри әйберләр түгел, бу сөннәт. Укымасаң гынах юк, укысаң савабы күбрәк. Раббананы укыйбыз. Йемен почмагынан алып кара ташка хәтле. Менә Йемен почмагы, менә кара таш. Менә монда Раббана атина фид дунья хасана фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Понятно? Укыдык. Бер кругны үтәдек. Шушы кара ташка килеп җиттек. Тагын бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйтәбез. Киттек икенче круг. Йемен почмагына җиттек, Раббана укыйбыз тагын. Килеп җиттек, бисмиллаһи Аллаһу акбар, өченче круг. Но вопрос, если без кругларны бутасак, онда нишәргә? Намаза кебек. Мәсәлән, син намазда бит инде 4 рәкатын 5-не укыдыңмы дип уйлыйсың. Нужно основываться, то есть 3-неме, 4-неме дигән инде. Син 3-не әйтәсең, и 1-не тагын стисең. Монда да син теге сомневайся, 6-не үттеме, 7-не үттеме? Если сомневайся, то лишний круг пройди еще раз. Понятно, чтобы сомнений не было. 7 круг үткәч, кара ташка туктыйбыз. Все. Монда соңгысы бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйтелмәй инде. Кара ташны үттек, 7 круг үтеп, менә монда макам Ибраһима бар. Макам Ибраһим пәйгамбәрнең изе шунда, иштә инде. Аны карасан күренә инде, но аны тоже кеше күргән инде. Но моны мөһим әйбер түгел бу. Это не из важных вещей. Ибраһим пәйгамбәрнең изен карау инде. Шуның артында басып 2 рәкәгать нәфил намазын укыйбыз. 2 рәкәгать. Актык Раббананы укыганнан соң. Юк, менә бу кара ташны үткәч инде. Кара ташны үткәч, менә монда макам Ибраһим артына басып, анда күренә инде, кешеләр шунда басып намаз укыйлар. Но безнең алда кешеләр йөрсә, это ничего страшного. Анда рухсат ителә. Анда кешеләр алда йөриләр, это ничего страшного. Беренче рәкъәгатьтә Фатиханы укыганнан соң кафирун укыйбыз. Икенче рәкъәгатьтә кул хуаллаһу ахад укыйбыз инде. Ул сөннәт. Кафирун, кам кул хуаллаһу ахад. Шуны укыганнан соң киттек Зәмзәм суын эчәргә. Анда язылган инде Зәмзәм суын анда кешеләр эчәләр. Зәмзәм суы эчәр алдыннан рекомендуется Аллаһтан дуа сорарга. Любой. Даже шифа нияте белән дә шушы суны эчәргә була, шифа нияте белән дә. Аллаһ Тәгалә теләсә шифа да бирергә мөмкин. Теге бер хәзрәт сөйләгән, кемдер рак белән авыртып барды да, шунда шушы кыенды да дип, рактан дәваланды дип инде. Но это не означает, что кеше килеп анда сыра бөтен кеше дәвалана ала инде. Просто Аллаһ Тәгалә кемгә шифасын бирә, кемгәдер бирми инде. Аллаһ Тәгаләнең кулында шифа. Аллаһтан шифа сорыйбыз, анда любой әйбер сорыйбыз. Нәрсә кирәк? Яндары Зәмзәм су эчәбез.
Зәмзәм су эчәргә була, баскан килештә, утырган килештә була эчәргә зәмзәм суын инде. И зәмзәм суын чем больше пьешь, тем яхшырак. Нужно больше зәмзәм су шунда эчәргә. Анда тәмле соклар да сатылар инде, без инде сокларны яратабыз, анда соклар бик тәмле була. Кибеттә. Но все равно предпочтительнее, лучше всего эчәргә зәмзәм суын күбрәк. Зәмзәм су ул сам по себе не лечит, Аллах Тааля лечит инде. Шифасын бирә шушы су аркылы. Это просто су. Ул теге никаких теге сверхъестественных нәрсәләр юк анда. Просто Аллах Тааля шуның аркылы гына кешегә дугага җавап бирә. Менә шифа бирә һәм башка нәрсә бирә инде. То есть все чудеса Аллахның кулында. Теге зәмзәм кулында түгел. Аллах Тааля шуның аркылы безгә я шифа бирә, я һәм башка. Зәмзәм суны эчтек. Все, безнең тавым бетте. И тагын бер әйбер кала безнең сагый. Сагый. Сез анда видео роликларын мен карап барасызмы анда? Әйе. Сагый бу 137 бит тәминдә. Сездә анда ничә анда? 130. 5 миллионы? Сагый яласы дигән. Мы перемещаемся в другое помещение. То есть, менә бу тавафны без үттек. Мы уходим отсюда, бөтенләй чыгабыз моннан. Сагыйның яласының, сагыйның кайда ул помещение, другое помещение вообще. Ул ерак түгел моннан. Анда стрелка күрсәтелгән, анда инде теге руководитель алып баралар шунда. Теоретически сезгә может еще непонятно булырга, потому что теге мин үземнән әйтәм, теге даже умарта буенча да. Умарта әле теорияны үткәндә, теге китапларны укыйм, бер нәрсә ничего непонятно. А как умартаны алгач, анда гына начинает быть понятно инде. Монда да нак шулай ук. Как сез практиканы аны үттегез, сезнең памятьтә сразу кала ул. Сезгә даже яласы булмый анда. Потому что практика очень теге мощно влияет кешегә, памятька сразу памятьтә кала ул. Мин моны сезгә сөйли алмасам, әгәр дә үзем үтәмәгән булсам. Да. Без киләбез. Менә монда язылган Сафа тауына дип. Менә монда Сафа тауы. Монда ике тау бар, Ас-Сафа, Аль-Марва дигән. Промежуток примерно у них 700 метров килеп чыга. Где-то, может 500 метров, может 700 метров, примерно так инде. Без киләбез Ас-Сафа тауына. Тау ул кичкенә анда, ул помещение içinde прямо. Анда этажлар, беренче, икенче, өченче этаж бар. Өченче этажга бассаң, анда уже тау аста кала. Кичкенә таулар инде алар. Возвышенный шундай. Ул таулар калган кемнәр ул? Ибраһим пәйгамбер Исмаилне калдырды бит әле хатыны белән. Хаҗария. Ибраһим пәйгамбер китте, яларны калдырды. Анда алар теге хатыны инде су эзли башлагач, монда күтәрелде. Теге, то есть, ничен ул өскә күтәрелде. Тегеннән кошлар эчеп йөрми микән ди? Кошлар эчеп йөрсә, анда су булырга может бит инде, шуның өчен. Яндары 7 тапкыр баргач, монда баргач, Җибраил фәрештә килеп, канаты белән су чыгара. Аллаһның әмер белән инде. Зәмзәм су чыганда. И Хаҗар килеп, аны җыя башлый булай дип, зәмзәм дип. Зәмзәмнең мәгънәсе означает соберись дигән сүз. Юл курыкты, что ул я су бетәр микән дип, я күбитеп агар микән дип әйтә алмыйм точно инде. Ул аны җыйды. И Мухаммад пәйгамбер сәлам әйтә, әгәр дә ул аны җыймаса да, анда елга агар иде. Зәмзәм су елга агар иде. Анда шишмә. Но шишмә куян ага без белмибез. Безгә анда теге краниклар гына агазып шәбез инде. То есть килдек Ас-Сафа тауына, именно мондай зикр, дуга укыйбыз. Ягъни Кәбатулла тарафына борылабыз, менә монда күрсәтелгән стрелка Кәбатулла тарафы.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وخزم الأحزاب وحده. Ma'nası osta. Allah'tan başka hak ilah yok. Ol bir yalgızı. Hem ona dindaş bulurluk zat yok. Barlık hüküm onun kulunda. Barşa maqta fakat ona. Ol bar neseye kudretli. Allah Teala'dan başka bir hak ilah yok. Ol bir özüne. Ol özünün bergen va'dasında turdu. Özünün kuluna yardım etdi. Hem bir özü barlık kabillerini jingdi. Bunu siz öğreniniz. Kubitib okuğuz. Tege apalar, tege koy birler жалуюсь ite pamять benim yok diye. İman şartından kubret sözleri. Pamять yok, потому что 2-3 mertebe okuyor da pamять ol bir kimde yok anda 2-3 mertebe okup. Kur'an hafizlar, Kur'an hafizlar münger mertebe kavatlılar, münger mertebe. Biz хотя бы 200-300 mertebe bunu okusak уже başta kala inşallah. Siz можете аны просто шпаргалка өзіге язарға, шпаргалка дейме? И онда барғаш шунан оқарға. Hazret bu iman şartının bir ülüşünden nedir? Какой-то бар мында, е? Evet. Ülüşі бар. Но ülüşігіне. Ülüşüne. Мұнан оқыра керек, барыр. Kadirge hatli. Кім ятлай алмай екен, ну, yazır, на всякий случай шпаргалка, и шунан оқырсыз. Bir mertebe оқыдық, шуны қолны көтеріп, өзі бізге тілек тілейбіз. Да. Андары ikinci mertebe şuşunu оқыдық, қолны көтеріп тоған тілек тілейбіз. Промежутокларда. Üçüncü mertebe оқыдық, киттік Әл-Марва тауына. Мында зеленый стрелка көрсеткен, мында бар бит име, мында көрсеткен зеленый әйберләр. Шушы промежутокны ир кешегә нужно йөгереп үтәргә. Хатын кызга түгел. Хатын кыздан ничек бара, шулай бара. Ир кеше йөгереп үтә. У примерно расстояние 100 метров, наверное, примерно килеп чыга инде. Барабыз Әл-Марва тауына, нак шушы нәрсәне укыйбыз. Ла илаха илlallah ла шарика ла, нак шуны. Укыдык, кыйблага борылып инде дуга кылабыз. Укыдык, дуга кылабыз, үзе безгә теләктәйбез, укыдык. И киттек дальше ас-Сафа. Нак шулай. То же самое ла илаха илlallah ла шарика ла укыйбыз. То есть безнең круг, мында ас-Сафа Әл-Марва бер круг санала. Моннан икенче круг санала. Монда üçüncü круг, монда dördüncü, монда beşinci. Anlaşıldымы? Монда икенче круглар, моның саны. Теге тавафта кебек түгел. То есть мы половину круга проходим, это считается один круг. Монда икенче половина, икенче круг. И 7 тапкыр үтә дә, ул уже где-то около 5 километров монда да җыела. Тавафта җыела, тавафта анда этажларда үтсәң 5 километр. Монда аста үтсәң инде алай түгел. Меньше инде. Итак, безнең килеп чыга, монда этажларда да үтсәк, монда үтсәк 10 километр инде. Әле гостиницада барасы бар, кайтасы бар гостиница шулай. Километраж җыела монда инде. Все, сагый үтәдек. Безнең кала бер әйбер хәзер. Без бит инде ихрама кирдек, ихрамнан һәр чыгарга кирәк. Ихрамнан чыгу, ул була чәчне кыскарту. Монда минем 141 биттә, сездә инде 2 биттә разница булган. Таптылмы? Чәчне крой яки кыскарту. Хөкеме ваҗиб дигән Абу Ханифа мазхабында. То есть кирәк, тиешле дигән сүз. Обязательно. Күмме кыскартабыз. Хатын кызларга дигән чәчләрен бер бармак фалангасы озынлыгыннан кисәләр. Кыры тыела. Хатын кыз чәчен кырмый. Просто примерно 1-2 сантиметр чыга. Аны теге бармак тирәсе инде теге ничедер. Кисәләр инде аны шулай итеп. Ир кеше либо кыскарта, либо кыра. Кыру 3 мәртәбә савабы күбрәк. Ир кешегә кыру савабы күбрәк. Шуның өчен ир кеше кыра полностью инде.
Ну, мәсәлән, бер-беребезне карабызмы анда или теге нәрсәгә барабызмы анда парикмахерлар бар. Теге дәрестә әйттем инде, парикмахерга бару самый яхшысы. Потому что миңа бер бабай карды, теге кулы селкенә торган инде. Теге мәсәлән кисеп бетерде башны инде. Шуның өчен самый яхшысы парикмахерга бару. Алар инде специалистлар. Анда хош вакытында бәясе күбәя, арта инде аның. Мондый вакытта, по-моему, 5 реал обычный. Хош вакытында 25-30 реалга хәтле менә аның бәясе инде. Примерно 700 сум, 1000 сум килеп чыга. Ну, да, ул ничего страшного инде, садака булып китәр. Все, шуның белән без гомрадан чыгабыз. Булды. Ир кешегә инде мондый киемне кияргә була инде все. Гомраны үттек, анашылдымы? Если что непонятно, сорагыз. Икенче дәрестә хош турында сөйләрмен иншаллах. Хожа керебез. Хәзер без только гомраны гына үттек. Яра. Хәзер можете сораулар биргән нәрсә инде. Иншаллах. Китап акчаны кайтырсың. А? Китап качан кайтырсың? Сез заказ бирдегезме? Мин шул турында әйткәнмен. Пауза куйып. Бар хош дигән индеме? Моның бар промежуток. Монда может 7 белән 10 көн арасы булырга. Да. Монда нәрсә эшләргә? Сез уже таваф кыласыз по желанию. Таваф. Есть отдельное этот поклонение, отдельно таваф. Понятно? Отдельно от гумры, отдельно и от хаджа. Көн сайын кыланыр. Көн сайын. Теге мин безнең Рамазанда гумра барган идек. 2 ел элек. Әни барды, и минем малай барды. 14 яшь ул вакытта Юсуфка. Аны әни алып барды инде. Ул яшь бит инде теге кеше күп. 7 курык ул үзе йөргән дә инде. Әйдә яра тагын 7 курыкны йөрим дигән дә 7-не йөргән инде тагын 14-не. Можно сразу тоже 7 тагын 7 сен сразу була тавафны инде. Кайтып анда мәтәлдә инде 2 көн, 3 көн аяклары йөри алмады. Теге переедать. И поэтому Все в меру. тавафны карагыз, в меру үзегезнең теге состояние карагыз, яме. Да, по возможности. Ансында инде ул теге әтие ничек кылырга була инде, Тавафны түгел, гумраны. Гумраны. Гумраны сез ите алмыйсыз. Булмыймы? Только сперва за себя. Да. А там есть такие группы, набирают специально группами, икенче гумра кылалар, икенче. Для этого нужно выехать из Мекки, Меккотка барага, и она гумра нет дисен. Анда специально акча төләп, там набирают группы, там 50-60 человек була инде, аңар автобуска утырасың. Алып китәләр, безне алып барганнар Кызыл диңгезгә. Красное море күрәсе килә бит инде беренче тапкыр. Җиддигә алып бардылар, где-то километров 90. Кирдек теге диңгезгә. Прямо шунда гусул алдык инде. Тахарат алып, прямо кыйнасың да шунда гусул аласың. И тагын икенче гумрга ниятлисең. Ул вакытта икенче гумрга ниятләсәгез, әти, әни өчен була инде. Әти өчен, яни өчен инде. Гусул аласың, әйбәтләр. А? Нет, если сез анда гусул это желательный әйбер. Можно гусул кыйнмаска. Бу 7-10 көн арасында тагын гумраны үзебез өчен кылабыз инде. Гумраны тагын кылсаң була башка кеше өчен. Үзең өчен дә була башка кеше өчен. Если такие организуют группы булса. Инде булмаса, сез таваф кына кыласыз инде. Үзегез өчен инде. Кеше өчен кылынмый. Каждый день можно по одному тавафу. Ике таваф авыр була. Особенно өлкән кешегә инде. Көнгә бер тапкыр таваф кылсагыз була. Но үзегезнең, смотрите, состояние. Әле впереди хож бар. Впереди бар хож әле. Если сез тавафны бик күп итеп кырып, весь арып бетәсез, аяклары, мозольлары бетә, хож кылырга уже хәл калмаячак. Поэтому следите за своим состоянием, как у вас там. Может за 2-3 дня, за 2 дня может даже тавафны кылмаска теге, әзерәк ял итеп алырга хож алдыннан инде. Да, даже так яхшы. И монда 7-10 көндә нәрсә эшлиләр? Обычно без булганда безгә дәресләр бирәләр. Дәресләр.
Дәресләр бирәләр обычно теге бу фикъ дәрес буенча түгел, теге духовный дәресләр. Иман дәресләре, анда как поднять иманны, анда теге Аллах белән как сблизиться инде, менә шундый күбрәк дәресләр. На русском все было там, да. Потому что анда без татарлар гына түгел. Анда мигрантлар да күп килә. Таджиклар, анда үзбәкләр була, анда башка милләтләр күп була. Они все татарский не понимают. Поэтому все на русском там. Гостиницада дип койдан сезнең сообщениедә булган. Гостиницада ниләр бар? Укытучылар. Гостиницада укытучылар юк. Сезнең үзегезнең кем бара җитәкче булып, он бирә дәрес. Биргә тиеш инде. Бирсә по его желанию. Бездә көн сайын почти дәресләр була иде. Любой вопроска җавап бирә. Да. Любой вопроска җавап бирәсе. Кешеләр бар диде. Ну, җитәкче обычно була, җитәкче. Да. Гостиница түгел, сезнең җитәкче кем була? Шул. Понятно? У каждого группы есть свой руководитель. Он все это организует. Дәресләр. Кто-то организует, кто-то нет инде. Кемдер ике группа бергә кушылып, бер хәзрәт дәрес бирә менә шулай. Төрлечә була. Гостиницада анда бар теге заллар, теге намаз укытырга зал, актив зал кебек әйберләр. Шунда да дәрес бирәләр инде. Монда сезнең питание керә бугай, безгә көнгә 2 тапкыр. Это очень хорошо. Если питание кермәсә, ул вакытта надо было идти кибет янына инде, теге анда специально контейнерларда ашау саталар инде. Эссе ашау. А гостиницада возможность сварить нет? Бар. Если теләсәң инде. И плюс шунда еще то, что, мәсәлән, әгәр дә без ашатмасалар столовойда, бүлмәдә ашарга туры килә. Бүлмәдә хатын-кызларда белмим, но иратларда обычно бардак була. Да. Шунда ашыйлар, шунда ашыйбыз теге, шунда кала инде теге шүп тә шунда җыела инде, шулай килеп чыга инде. Гостиницада күпме бер комната кеше була? 4-5 кеше язылган. Сездә белем ничектер? Минекендә килде стандартта 4-5 кеше дип. Так. Менә бу в промежутке әйтергә тавык аласыз. И менә бу тавык стараться нужно кылырга да. Менә бу тавыкны стараться нужно кылырга отдельно. Потому что мондай гыйбадат нигде нету. Сез монда кылып булмый, только то анда гына. Тавыкның савабы бер хадистә килгәнчә бер адым саен бер савап. Икенче хадистә килгәнчә бер адым саен ул савап та дип даже килә. За каждый шаг либо одна награда, либо 10 наград дип та килә теге. Ике төрле хадисне беләм мин. Это вафтан соктагы сарыга барган булмый. Юк, сары барылмый. Только тавыкка монда. Ал нәрсә дип ниятебез инде? Только тавыкка гына. Тавык калып ниятебез. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен. Аяк кием турында сорау бар. Хатыннарга сандалия кияргә ярыймы, юкмы? Ярый инде. Носки кисәң дә. Ярый. Менә кроссовка белән җайлырак бит, иссе булмыймы? Исседә инде. Иссе була. Может, сезгә удобныдыр шулайдыр, но миңа үземә эссе кроссовкада була. А Да. вот сеточный бар. Миңа бик ошый. Аның основаниясе менә сикереп тора даже. Йомшак шундый. Итеге салыгыз була. Статуйда да убирает там мусор. Но бар кайбер урыннар, где нечисто. Бар урыннар, где нечисто. Там, мәсәлән, мусоркалар бар, анда күп ята, анда эссе, анда даже может помойка вонять инде, шундай бер. Бу андый булгалы, ул естественный бер. Теге имеется в виду, мин анда бардым, начарлык күрдем дип кайтмагыз дигән сүз. Теге бер кардаш инде хәзрәттән сораган анда. Теге шуны пишрәкәй бердән күргән дә, нишәп монда шулай дип. Аңар белсез ничек җавап биргән. Ты говорит, будь ди как пчела, да и не как муха, да. Пчела среди начиса чәчәкне таба, да. А муха, да, среди цветов ищет начисно, да, Поэтому анда миллион кеше килә, анда даже бывает не успевают теге эшчеләр алып бетергән анда. Анда ширки. Менә уйлап карагыз, менә Казанга универсиада булды икән, мәсәлән, анда несколько сот тысяч кына булды әле. Тоже мусор проблема ведь инде. Буларның да тоже. Монда әле укучы гына түгел, монда гомрага күпме кеше килә. Ел дәвренә гел килеп торалар постоянно. И поэтому еще такое, кемдер безгә әйтте бугай.
местный жительлерга каршы дәшмәгез дип әйтә инде теге, потому что это местные жители. Вот представьте, менә Малмыш, монда гел туристлар килә, гел киләләр. Это же как бы неудобно. Да, неудобно. Анда аларның шакшалары кала, аларның нәрсәләре кала, анда тегендә музыка уйный, монда арак эчәләр мәсәлән индеме? Анда андый нәрсә юк инде. Теге имеется в виду. Бездә имеется. Да, бездә. Но тегендә дә күпме миллион халык кеше килә инде, и каждый со своей культурой. Кемдер чиста, кемдер пычрак, төрлечә була. Мәсәлән, анда индийслар, пакистанецлар килсә, алар культурасы әзрәк пычраграк инде аларның. Турыклар чиста инде, менә отличается инде шулай. И поэтому теге мондай нәрсә күрсәгез, я кайткач андый нәрсәне сөйләргә тырышмагыз дип әйттеләр. Да, больно-то. Мондай әйберләрне. И поэтому будьте как пчела дип инде. Яхшы әйберне күрегез. Не будьте как мухи дип инде. Evet, Hazret anda şirki yok mu? Şirki yok bu ay. Ya, Bulmadı. evet. Этот, Мохаббат. şibinler була. İyi. Şibinler булгалый. Фәрит хәзрәт, менә һәр два коски, деме? Помидорлар сада үткәниләр. Дәфәтендә. Этому надо посвятить побольше времени, конечно. Ferit Hazret siz tege jivergeniyse 140 bitti. Bu Tatarca sarımsa şuşu mu indi? İyi gençi ben mısın? Bu это в коротком виде. İyi. Tege 140 bunu çağırgan ya biz kitap şekilde. Это дома написано. Ото дома ксерокопию надо сделать. Ксерокопию надо сделать дома. И кара хош. Güzel bir boru şekilde bir şey bir Это кратко гана хош турында, просто силә була. Кратко гана, схематично. То есть 8 7-нче көн Зулхиджаның Зулхиджа. Это за 2 дня до Курбан байрамы. Зулхиджа ведь 10-нче көнне Курбан байрам. Курбан байрам это 6 июня, да, килеп чыга? Получается, примерно 4 июня. Хош начинается. Хош начинается примерно 4 июня. Это 8-й день Зулхиджи. Безне автобусга утырабыз. Автобус. Но автобусга утырганчы беренче ир кеше кия ихрам киемен. Ихрам киемен кия. Автобусга утырганчы инде. Bu уже отдельный, уже другой вид поклонения. Это же умра туголь. Понятно? Это уже объемный. Bu уже объемный. Автобус отырган җенек. Автобусга утырганчы ир кеше ихрам киемен кия уже. Хатын кыз инде мондай кием белән бара инде. Утырдык. Автобусга утыргач ләббейка укыйбыз тагын. Ләббейка. Тәлбия дип атала. Ләббейка анысы бит инде, дуга умрада укыла. И всю дорогу укып барабыз. И безне автобус белән алып киләләр Минага. Мина. Мина это палаточный городок. Так, монда рисунок. Например, на монда какой рисунок имеем? Вот Киабатула монда имеем. Мина это там за пределы Мекки. Не в Мекке şimdi, а за городом Мекки находится. Это палатки там находятся. Это палаточный городок. У меня 125 бит. Видите, вид сверху палаточный городок. Там. Курдезм купно там. Это 2-3 миллиона человек там должно собираться. В Брежириге. Это международный съезд мусульман называется. Международный съезд мусульман. Так, монда палатка өчен күрсәтелгән юкмы монда? Монда юктыр ул палатка өчен дә күрсәтелмәгән. Менә монда А сезнең картинка бар анда, да? бар. Менә карагыз сезгә кирәк нәрсәләр. Бармы? Альбом.
Вот палатка іші мында. Aa, Мындай. evet. Палатка ішінде мында. И там надо будет нам жить 5-6 дней. Минимум 5, максимум 6. Да. На шуше 5, в течение 5-6 дней без бір түн анда қонмайбыз, получается. Анда көңілді вообще, көңілді анда. Семіздер біле. Анда приятно там находиться. Хотя анда и жара, конечно, анда қойғандар вентиляторлар. Теге палатка ішінде вентиляторлар şimdi. Вентилятор сүнсе анда душно было. Условия полевые. Полевые условия, да. Ну біз бит өзімізді яратабыз, теге природа шағарға, теге палаткада яшерге полевые условияларда. Кой вақытна. Шашлыклар яса. Анда шашлыклар ясамы сен? Анда питание будет, анда как бы сухой паек кебек бирелер. Сухой паек түгел, ол контейнерларда ісі алып келелер и былай тораталар инде. И һәрбер кеше үзенең палаткада ашый. Мында ураза тұтмайды. Ураза тоту Ғарафа көнне макрух. Ага. Ғарафа көнне макрух хаҗиларга. Башка көннәргә тотарга була, у кого есть кем бул кто хочет инде. Сусыз ешік тұрасың вообще-то. Но палатка баргач анда без тотмыйбыз. Без тоталабыз гостиницада булганда, когда хаҗа хәтле промежуток бар бит. Ул вакытта тоталабыз. Зулхиҗа аеның теге бар бит 9 көн инде ураза тоту. Ураза келеш тәвәп Була. А, Савапларак та була. интересно. Да. Кылалсагыз, то что просто потому что анда спира климату нужно спира Да. привыкнуть, ничего анда сезгә. Һәрбер кешенең организмы по-свойски бит. Шунда без яшибез минада 8-нче көн полностью булабыз анда. Полностью бер көн шунда булабыз. Мы там просто можем дуга кыларга, ну, һәрбер кеше үзенең эше белән шөгыльләнә инде. Бер көн полностью шунда булабыз. В этой палатке. 9-нчы көн 5-6 көне. Там последовательность. Хәзер әйтәм. 9-нчы көн 9-нчы Зулхиҗа аеның безне автобусга утыртып 8-нче көн. Минадан бу где палаточный городок безне күчерәләр Ғарафатка. Ғарафа. Аны бит Ғарафа тау дип әйтәләр. Без анда тауда булмыйбыз. Тауда булу не рекомендуется, сказали нам, тауга мену. Потому что вы там не стерпите, там очень жарко. Без булабыз Ғарафада в палатках. Там тоже палатки. Ben şu tavuğu isepleneyim dolayı mı? Ну да, рядом тау белән. Анда чыксаң тау күренә бугай анда. Но тауда бу түгел. И поэтому нам руководители сказали, тауга лучше менмәгез, можете там не выдержать жару. Ну, в палатках условия самые удобные. Да. Анда палаткаларда без утырабыз инде теге, и һәрбер кеше дуа кыла инде анда. В течение 6 часов. Анда, наверное, медиклар дежурит теперь. Медиклар булырга тиеш тоже. Как без этого? Безнең тур, анда мусим тур булса, анда медик була да. Анда надо себя настроить, то что ауртуларда була анда. Обычно теге сук тип аурта кеше или вирусный теге ОРВИ дип аталамы, оста ничек дип аталар. Респираторный вирус. Вирус нашел, була инде басына нашел була. Мин 2 тапкыр бардым, 2 тапкыр булды, мен температура 38-дан артык наны может булгандыр. Анда просто акклиматизация еще бара. Из этого. Перемена климата. И поэтому если андай булса, ничего страшного, ул була, ул күп кешедә була. Такое. Анда андай нәрсә вирус йөри. Эмоцияларга бирелеп, чөнкелеккә бирелмәс. Да. Но без теге кайберләр укол куйдырдык инде против теге антибиотик инде. Но опять-таки сказали антибиотик куйдырсаң нужно аның теге куйдыртып бетерергә. Бер түгел ди. Курс пройти. Курстан пройти.
Я не рекомендовал бы, конечно, куярга, потому что все-таки влияет это. Иммунитетка влияет дебетелер, она и туин. Уменьшается. Ну, харбак шузина состояние корень. Если плохое состояние, кудертайн антибиотик. Антибиотик bila температура чай надо. Но если 38 на орцайна температура взять бы на вчера тран температура тоже. Вот тоже ты ханны картертайна, ты облегчает маленько все-таки. Я помню, ты то, что барганик, то, что эссе там градусов 45 в тени индиме, мега суок. Это означает то, что я заболел. Если эсседа суок болса, если вы начнете мерзнуть в жаре, то значит заболели. Вот гарафа это хаджның основасы, это основа. Это основа хаджа. Гарафада булмасан, синең хаджың юк. Фарз. Это фарыз хаджның фарызы. И поэтому безга руководителя ронда әйткәннәр. Если, например, кто-то заболел, его увезли на скорой, в больнице лежит, из больницы скорая привозит гарафага, несколько минут держит и обратно в больницу. То есть он да, ты скорой наседаинде. Койка дает барасаны не клипша, а если смотри, не состояние. Бұл ғарафада біз нетеміз, зикірәйтіп дұға қыламыз. А гарафада ничек дуа кыларга монда, здесь все есть. Дома читать яма. Икенче дәрестә үтәрбез тоже. Иншалlah. Гарафага безне алып киләләр өйләгә хәтле. Да зухра, өйлә намазы хәтле. И без өйлә намазын алып өйләдән алып акшама хәтле дуа кылабыз. Дуа кылабыз. Дуа. Илә белән икендене бергә кушып намазын укыйбыз. Только забыл я, только кыскартып или полностью мы анда әйтерләр иншалlah. Онсын оныттым мин. Илә белән анда еще хутба сөйлиләр. Анда еще вагаз сөйлиләр. Примерно 20 минут еще вагаз сөйлиләр анда. Хутба. Менә җомгада хутба сөйлиләр бит басып минбарга. Анда бер 20-30 минут хутба сөйлиләр. Хутба сөйләгәннән соң все. Начинается дуа кылу. Вот для чего мы туда едем. Вот. Дуа кыларга. Вот это основа. Вот для чего мы туда едем. Гарафатта дуа кыларга. Гарафатта булган вакытта Аллаһ Тәгалә спускается на нижнее небо, чтобы принять наши дуа. Гарафатта даже сам Иблис там есть, находится. Но он в униженном состоянии дипкиля. В униженном состоянии. А дуа ничек кыларга 6 сагать буе. Мен монда өйрәтелгән. Если мы туда поедем не подготовленными, ничек дуа кыларга, мы сможем арвахларына атап чыгарга, үзебезгә дуа кыларга бер 20-30 минутта, а что дальше делать? Чтобы 6 сагать буе дуа кылар өчен кирәк для того подготовиться, мен моны укып. Ничек дуа кыларга по тәртибе белән. Без бүген аны алмабыз, аны икенче дәрестә алырбыз иншалlah. Крепость мусульман китапны даларга болады. Бар, алыгыз ия. Анда бик күп дуалар. Да. Так, потом акшам җитте икән, акшам, все. Бетте на этом. Арафа. Арафа бетте. Без анда акшамны укымыйбыз, вакыты керү белән. Без китәбез икенче җиргә. Моны мин стираю. Яздыңызмы? Biz барабыз акшамнан соң. Акшам плюс ясту. Намазын укыйбыз Муздалифада.
Муздалифа. Муздалифаны на народном языке атыйлар семизвездочный отель дип. Без анда йоклыйбыз на звезды, смотря на звезды. Не семизвездный, а миллионный. Миллионный. Оқшында есть. Муздалифа. Муздалифа. Так, Муздалифа монда койдайлу. Муздалифа. Қой мында что-то тоғыз. Сіздікінде 120. 23. Ондан айтты ғой. 100 мында 138 миндә. Мында 138 дә. Муздалифа үзәнлегенә куну. Там будем ночевать. И там места неудобные. Смотрите, он да таулар шундай. И там надо будет с собой брать он да Меккеда сатала одноразовые матрасы. Но нам примерно 20 реал була манда. Примерно 500-600 рублей терясе может була инде. Аны алмасан можно теге коробкалар була бит әле коробка. Аның кыягазын җыеп, шушы кыя астында юкара. Картон иде, картон иде. Мұнда палатка болмайын деп. Мында палатка yok. Мы должны будем ночевать там без палатки уже. А сіз нәрсе матраслар алдыңыз? Мен купил вроде бір матрас наехал. Ну, одноразовый, шунда пололандар. Там убирают потом за ним. Уборщик. Лучше, да, купить, чем что-то стиль. Йумшак-то, наверное, анда ведь. Ул бик каты йомшак түгел, но так була инде анда әйбәтрәк. Он неме эластичный не сулами торган материалданмы? Мин белмим ул американский әйберләр була. Йокламыйсың, йолтырып торганда да плохо будет. И монда тырышырыз, бойнята күп шимәскә, потому что монда туалетларда ширатлар күп була. Шушы Муздалифада. Мин ширатта 1 сагать тордым бугай анда, иртәнге намазга торгач. А шират торга җиңел түгел, все волнуются, переживают, анда начинают нервничать, там психовать, там шокыйлар тизрәк чыгыйны дип теге. Тахарат шул туалетта инде içinde. Туалет içinde, туалет та бар и душ та бар сразу яңага. Сразу анда кыйнып та чыгасың моментом. Сөлгеләр үзең белән аласың. Әйе, можно алырга, но анда сөлге бойната кирәк түгел, теге мин үземнән алам мин. Анда чыгу белән сразу кибәсен. Да. Сушеный фрукт. Да. Ну анда төнлә булса, без итәнге намаз бит инде ул вакыт әле кояш чыкмаган була инде. Может, төнлә кирәк булырдыр иншалла. Вот смотрите, мы постепенно гостиницадан из комфорта постепенно уменьшаемся минага, палаткага. Палаткадан еще мында. Бу Догалары тоже бар. да, бу күрсәтә то, что смотрите, теге мы готовы ради Аллаха любой нәрсәгә дигән сүз инде. Любой нәрсә испытание инде. Иншаллах. Из зоны комфорта мы выходим на шундый нәрсәгә. И кеше моны үтеп, у аның хикмәте бар. Менә ураза тотуның хикмәте бар бит әле. Кеше начинает теге понимать бедного. Теге оч кешене начинает состояние понимать, потому что без ошау булгач, без не понимаем бедного инде. Да. И тут начинаем мы понимать бедного, когда мы видим то, что бомжи как ночуют, например, будем там как бомжи ночевать инде бер төн. И как бы у нас получается милость к нему больше орта. И мы начинаем больше помогать шундай мискин факирларга инде. Аны хикмәте дә шунда бардыр на шундай. Муздалифада йоклагач, иртәнге намазны укыгач, всё. Мы возвращаемся обратно в Мину.
барасыздыр инде. Yok. Обратно в мину. Потому что хоть как убахат холме, нам нужно как бы материал захватить маленько кумада босада. Мину они сознесал. Это без когда мы в первую очередь приехали в палаточный город, шунда без авал баралар. Кимдер в автобус белән бара, кимдер пешком бара. Müzdelife'de bir tün. Муздалифадан алып, мина арасы 4,5 километра. Руководитель нас повел пешком в тот раз, последний раз инде. Почему? Потому что автобус көтәргә зак-то түгел, а просто автобус бик әкрен бара. Анда пробкалар күп. Там уже тысячи автобусов. Бара туктый. И поэтому мы решили пешком быстрее, лучше. Пешком даже быстрее килеп җитәсен, чем автобус. Кемнең теге позволяет здоровье инде. Кем не позволяет, шул автобус белән бара инде. И без минаны әзрәк yol итәбез. Арсак инде. Анда уже тош атарга барабыз. Это уже 10-й день. Это 10-й день Ничекин Зулхиджи. А 10-й день Зулхиджи это Курбан Байрам. Да, Курбан Байрам. На Шушекину уже нужно много ходить. Около 30 километров, наверное. Кому как, ничек была, бадминтон. Поэтому начинайте здесь уж тренироваться, жьяв ерега. Там куб ерегаш мозоли натирается, конечно. Нужно от мозоли брать что-то. Мази, манасям, анда утру на корагас. И друг другу тоже булоши газанда тоже. Нужно помогать друг другу. Зульхиджа. И без минадан алып барабыз Джамарат деп атала. Джамаратқа барабыз. Здесь уже пешком идем. 4,5 километра килеп чыга. Примерно. От Мина до Джамарата. Мында Джамаратта тош атабыз. Тош ату. Ол иледен соң буамы, илеге хатлымы, надо почитать еще. Забыл это. Тош атыга барасын, илеге хатлымы, иледен соң. Истә түгел, надо посмотреть. Без Муздалифада булганда собираем мелкие камешки. Мелкие камешки нужно набрать 70 штук. Камешки мында күрсәтелгән нинди размер, менә монда. Менә мондай дөрес. Зур дөрес түгел, киченә дә дөрес түгел, менә мондай где-то чуть больше горошка, наверное. Вот такие мелкие нужно набрать. 70 штук надо набрать. Каждый сам набирает. А кемдер тош атарга бара алмый по состоянию здоровья. За место него он отправляет другого человека. Да. Ну, например, Хайрузапа, mesela, не может идти ко мне. Я беру за нее намерение осим, барам, тошларны. Индеме тошларны алам. Иң беренче үзем өчен атам җиде тош. Аннары запас атам җиде тош. Все. Да. Ну, үзегез барсагыз яхшырак була. Сумкага тутырып барганмы инде? А? Сумкага тутырып барасың. Тошнымы? И анда теге мин тутырган им теге пол-литровый бутылка бар бит әле. Шунда тутырган им мин. Аңа җайлы. Теге су чатырган пол-литровый бутылка. Пластиковый. Ишелеп тош яратыш обязательно булмаса. 70 тош җыйгыз полностью. 4 көн тош атасы була бит монда. 4 дня. Тошы җитә инде. 5000 4 анда кара. 70 тош. Bir künde 70 olur, 70. Бер көнне түгел. İkinci künde tağın kaç. Беренче көн 7 тош кына атасың. Kaç kaç yoldan jeyip işlerine buladır. 70 тош нитә инде. Менә бу 10-нчы көнне атасын 7 тош.
Житош аттың киттің, возвращайся обратно мину. Возвращайся. Анар тагын шейхерда бар да. Ира, на сегодня, наверное, хватит. То, что консоль чипа. И Константин, башный жидон шел полностью на все дни хватит, 70 штук. Үзем белән әйтәсең мин Юк, менә вот тош атарга барганда үзем белән алып барасың. Палаткадан. Бөтенсез. Палаткада булабыз ишне. Палатканы алып барабыз. Палаткада. Әйберләр палаткада калайбыз без тош атарга. Әйе.